Бүген Казанда халыкара фәнни гамәли конференция үз эшен дәвам итә. Татарстан Фәннәр академиясе оештырган әлеге чарада Россиядән һәм чит илләрдән авыр нефть һәм нефть калдыкларын тирән эшкәртү өлкәсендәге галимнәр һәм белгечләр катнаша. Алар арасында дөнья күләм танылган химия фәннәре докторы, академик Зинфир Рәшит улы Исмәгыйлев та бар. Абруйлы шәхес белән әңгәмәне бүген яңалыклардан соң хәерле көн Татарстан тапшыруында карый аласыз. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Күңелләре һаман яшь. Түбән Кама районында өлкәннәр арасында бәйге булып узды. Катнашучылар киемнәр коллекциясен, визит карточкаларын һәм өйгә бирелгән эшләрен тәкъдим итте. Әлеге чара өлкәннәрне тагын да берләштерде. Өлкән яшьтә булсалар да, күңелләре һаман 18-дә. Зәкия Яруллинага 85, җырлый, бии, шигырьләр иҗат итә. Мондый бәйгеләр яңа сәләтләр ачарга булыша ди Түбән Камалы. Бик зур рәхмәт безнең алып баручыларга, өйрәтүчеләргә, безнең белән йөрүчеләргә башына да. Күз гүзәле бәйгесендә актив пенсионерлар катнаша. Жюри агзаларын алар иҗади чыгышлары белән шаккаттырырга тырыша. Көч биреп торырга җанатарлар да килә. Көзге бәйрәмгә багышланган конкурста участвовать итә торган кызлар өчен мин поддержка булып килдем. Аларга көч, настроение бирергә. Җиңүчеләр төрле номинациялар буенча ачыклана. Сүз уңаеннан катнашучылар арасында бер ират та бар. Рафик Мерзовка иң яхшы бакчачы исеме бирелде. Конкурсантларга дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Ләлә Зайнуллина, Гөлия Нигъматуллина, Денис Макаров, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан.